Балалар арасында төшенкелеккә бирелү һәм депрессия очраклары арткан. Бүтән дөнья сәламәтлек саклау оешмасы әлеге проблеманы җитди контрольгә алмакчы. Яңа буынны психологик яктан ничек сакларга? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне инде барыгыз да белә. Килешмәсәгез кызыл ноктага басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Чыннан да бу бик җитди проблема һәм күпмедер дәрәҗәдә глобаль проблема дип әйтергә буладыр. Гүзәл ханым, менә сәбәпләре нидә икән? Ни өчен хәзер балалар төшенкелеккә күбрәк бирелә башлаган? Депрессия мәсьәләсенә килгәндә, бу хәзерге вакытта балалар проблемасы гына түгел, бу гомумән кешелек проблемасы, чөнки менә бу пандемия чорында да бу бик каты артып һәм якты чагылыш тапты. Балаларга килгәндә, бигрәк тә без инде яшүсмерләр турында сөйлибез, чөнки яшүсмерләрдә бу бигрәк тә күренә. Шулай бит ата-аналар аны бик якты чагылыш таба. Сәбәпләре бик күп төрле. Хәзер инде менә хәзерге вакытта безнең балаларга кыска вакыт эчендә бик күп мәсьәләләрне шешәргә туры килә. Бик киеренкелек, бик зур гомумән җәмгыятьтә дә, гаиләдә дә, гаилә проблемалары да монда булырга мөмкин. Ата-ана арасындагы аңлашылмаучылыклар, балаларга булган таләпләрнең артуы көннән-көн. Ата-аналар балалардан бик күп әйберләр таләп итәләр. Ул спортсмен да булырга тиеш, яхшы укырга да тиеш, ул тәртибе дә аның яхшы булырга тиеш, ул бик җайлы һәм уңайлы бала булырга тиеш, менә ата-аналар күзлегеннән караганда. Һәм баланың психикасы бигрәк тә яшүсмер чорында менә бу киеренкелек белән көрәшергә тиеш һәм көрәшә алмый. Шуңа күрә менә депрессия килеп тә чыгарга мөмкин бу очракта. Яңа буын балалары аерыламалар, ничек уйлыйсыз? Хәзерге буын балаларын ничектер альфа буыны дип тә әйтәләр. Алар башка төрле фикерли, башка төрле эшли, гомумән аларның дөньяга карашы башка диләр. Шуннан да элеккеге менә без үскән чордагы балалар дип әйтик һәм хәзерге балалар аерыламалар. Исәнбез, хөрмәтле кунаклар. Барыгызны да яңа уку еллары белән, белем көннәре белән котлыйм. Сезнең сорауга килгәндә, әйе, бүгенге балалар элеккеге чордагы балалар белән бик күпкә аерыла. Моны статистик яктан да күзәтеп була. Чөнки элек идеология булган. Чөнки элек балада, яшүсмер балада патриотизм, ягъни милләтпәрвәрлек хисе, өлкән буынга хөрмәт хисе, ата-анага хөрмәт хисе. Мин сәнгать әһле, җырчы, музыкант буларак моны әйтеп китә алмыйм. Сәнгатькә, югары сәнгатькә дөрес тартылу булган һәм дөрес пропаганда. Кыйммәтләр башка булган инде. Әйе, кыйммәтләр башка булган. Шуңа күрә элеккеге балалар белән хәзерге балалар бик аерыла. Һәм сәнгать кешесе буларак шуны әйтеп китә алмыйм, булдыра алмыйм. Бу проблемалар ни өчен туа? Бу проблемалар әти-әнинең, бу проблемалар тумас иде, әгәр дә әти-әни вакытында баланың талантын, сәләтен күреп, тиешле вакытында дөрес юл күрсәтеп җибәрсә, депрессия, төшенкелеккә бирелү һәм ниндидер күңел тынычсызлыгы халәтендә бала бер кашан да гомумән була алмый. Чөнки аның буш вакыты юк, аның баш мие гел эшләү процессында. Ул югары сәнгать дөньясына чума. Ләкин бөтен кешеләр тартыла алмый бит сәнгатькә. Сәнгатькә түгел, мин әйтмәкче, спорт, фехтование, шахмат, бию, рәсем ясау, ул төрләр бик күп. Шуңа күрә әти-әни вакытында күреп, баланы балага дөрес юнәлеш бирергә. Бәлки игътибар җитмәүдән дә килә микән бу? Дигән ничек уйлыйсың? Чыннан да бәлки бүген таләпләр югары дип әйттек бер яктан. Икенче яктан әти-әниләр үзләре дә хәзер күбрәк эш турында уйлап, анда балаларга игътибар бирмичә, сәбәпләр бәлки шунандыр. Бала белән элементар дәрәҗәдә сөйләшмичә, бәлки аның бүген ничек яшәвен белмичә, андай ата-аналар шулай күп бит инде бүген. Әйе, Алмаз, беренче яктан мин бик шаккаткан идем бу теманы сез безгә әйткәч инде. Шул хәтле проблема бар микән дип, чөнки балалар депрессиясе. Мин аның турында беренче тапкыр ишеттем, чөнки безнең гаиләдә 3 бала үсә. Безнең балаларга депрессиягә бирелергә аларның гомумән вакытлары юк. Аларның, мәсәлән, алар мәктәптән, балалар бакчасыннан кайтты икән, кичкенә энекәшләрен карыйлар, аларның бөтен көннәре менә шайтып уза. Икенче яктан килгәндә, соңгы 10 елда безнең нәрсә буыны гаджет заманы. Һәм безнең буын шушы гаджет заманында үскән. Аларның әти-әниләр дә менә шайтып утыралар индеме, балалар да менә шайтып утыралар. Шулай итеп утырган балада әлбәттә депрессия, чөнки ул интернетта нәрсә нинди мәгълүмат алырга белми, аның психикасы ныгымаган. Ул анда нәрсә күрә, шуңа кирип китә, монда аны куя, реаль тормышка кайта һәм нишләргә белми. Монда информация күп, монда да ул үзен теге йөзә белмәгән песине диңгезгә ыргыткан шикелле ул югалып калган. Монда әлбәттә
мөһим чара ата-аналар белән балаларның вакытын сыйфатлы итеп үткәрүдә. Балалар, ата-аналар балаларга игътибарны бирергә тиеш, кызганмыйча. Бергә ял итәсеңме син? Шушы менә дасук ял итү чараларда бергә булырга тиеш. Саф һавага чыгасыңмы? Өйдә утырганда да гел аралашу булырга тиеш. Һәм балада иң мөһиме менә безнең инде Солтан хәзрәт бар бирдә ул әйтәчәк, баланың умыртка баганасы булырга тиеш. Менә һәр өйнең фундаменты булган кебек, һәр кешенең эчендә менә шундый нык бер терәге булырга тиеш. Ул әлбәттә дин булырга мөмкин, гаилә традициялары. Һәм менә әле тагын Солтан хәзрәткә дә сүз бирик. Шунда тәрбиянең роле нинди монда? Әгәр дә без шул заманага гаджетларга гына сылтап калдырсак, бәлки ялгышырбыз да, чөнки ул гына проблема түгел бит инде хәзер. Әтиянләрнең бәлки үзләренең мөнәсәбәте һәм нәкъ менә тәрбиягә басым ясарга кирәктер. Гомумән, әгәр дә беренчедән саламу алейкум, исәнмесез дип әйтик. Иң авыр вазифа, ата-ана вазифасы ул тәрбия бирү. Ни өчен авыр? Ул бит теге куллар булгатып, булай бул, тегеләй бул дип өйрәтү җиңел ул. Әмма дә ләкин тәрбия башлана үзеңне тәрбияләүдән. Бала ул кичкенә кизгә нәрсә күрсәтәсең, шуны кайтара ул сиңа. Без үзебез телефонда утырган килеш, теге эшләмә утырма, ишен эшләдемме дип әйтә алмыйбыз. Әгәр дә без телевизор каршында гына утырабыз икән, укымыйбыз икән, үзебез рухи яктан үсмибез икән, баладан таләп итә алмыйбыз. Күп очракта шулай, әти-әниләр алар таләп итәләр. Шулай бул, тегеләй бул дип әйтәләр, әмма дә ләкин үзләре шушы мисалга туры килмиләр. Шуңа күрә Пәйгамбәребез әйтә, иң хәерле мирас. Балаларга калдыра ала торган. Без бит хәтта көне-төне эштә булганда да күп очракта 99% кеше әйтә, менә балалар булсыннар, укысыннар, бассейнга җирсеннәр, тегендә барсыннар, монда барсыннар, мохтаҗ булмасыннар, бездә булмаган әйбер агларда булсын дип тырышабыз, балаларга бассейны да кирәкми. Иң әүвәл аларга кирәк тәрбия, әти-әнисе, янәшә булып, каршына утырып, сөйләшеп алу. Минем танышным пандемия башлангач, бөтен границалар жабылгач, бизнесы бетте. Тукталды, акчасыз калды, булды, харап булдым дип уйлый башлады, һәм киресенчә иң сагында ул шөкранә кыла, рәхмәт, Аллага шөкер, кризис килде, бизнес жабылды, мин баламны саклап кала алдым дип әйтте. Ни өчен? Чөнки баласы яшь үсмер, бөтен яктан булдырган ризыклары, ниләре, квартиралары, бүлмәләр бөтенсе ялт иткән. Әтисе тырыша көне-төне эштә, һәм бала дөрес юлдан хаталы юлга китте. Тәрбия юк, сөйләшеп утыру юк, бала төрле группировкаларга, төрле наркотик шарына шумды, һәм бөтенесе бикләнгәч, утырдым, сөйләштем, карыйм, бала үзгәргән. Бер тигендә барып кайттым, аның белән карыйм, әйтәсе килә, ничек әйтергә белми утырып сөйләштек, һәм баланы вакытында саклап кала алдым. Аллага шөкер. Эшсез калдым, әмма дә ләкин баланы саклап кала алдым дип шөкранә кыла танышым. Кайбер әтияниләр дөрестән дә балаларны без генә тәрбияләргә тиеш түгел, аны шул ук балалар бакчасы, мәктәп тәрбияләргә тиеш дигән фикердә Раил. Мәктәпләрдә аңлашыла, күпмедер дәрәҗәдә алар дусларын авторитет итеп саныйлардыр, бәлки бергә укыган кешеләрне. Мәктәптә бүген әле балалар психологы дигәндә шундый бер һөнәр бар бит. Менә аларның роле нинди икән? Алар гына ярдәм итә аламы бүгенге җәмгыятьтә балаларны һәм гомумән мәктәп һәм балалар бакчасын ничек тәрбияли менә бу яктан? Беренчедән депрессия ул бит инде элек тә булган, балалардагы хәзер дә бар. Хәзер иң зур проблема моның теге сәбәпләрендә генә түгел, менә бик күп әйтеп киттек сәбәпләрен. Монда зур проблема менә шул депрессияны дөрес аңламау. Син мәсәлән балада депрессия барлыгын белмәскә дә мөмкинсең. Шуңа күрә менә безнең инде беренче чиратта әти-әниләрнең дә һәм инде менә сорауга килгәндә укытучыларның, или әйтгәндә психологларның иң беренчесе менә шушы депрессияны белү. Белгәч дөрес анализлау. То есть син белергә мөмкинсең, ләкин син мәсәлән аның гормональ депрессия булырга мөмкин, яшь үсмернең дип әйтгәндәйме? Син аны өйдәге сәбәпләр аркасындагы гаилә проблемасы дип билгеләргә мөмкинсең. Булар икесе ике төрле. Анда мәхәббәт ягыннан бар балаларның аңлашу булачагы. Инде менә сорауга килгәндә психологлар ягыннан теге әлбәттә һәрбер учреждениедә, урта специаль бер учреждениеларында, мәктәпләрдә психологлар әлбәттә эшләп килә. Аларның эше иң беренче чиратта әлбәттә менә моны анализлау. Ничек итеп тест аша. Иң беренче балага тест бирелергә мөмкин. Менә шул тест нигезендә инде аның сөйләш, аннары анализ дисең, шуннан соң үзеңә чакырып инде
сораулар бирү нәтиҗәсендә син аның менә эчке тормышын аңларга мөмкинсең. Һәм әлбәттә инде аннары гомумән менә мин ничек беләм, бала 1-2 көн укырга килмәскә мөмкин. Син инде баланың шуннан анализлап, шул класс җитәкчесе буларак инде син шул бала белән сөйләшеп, аны билгели аласың. Билгеләгәч, моның белән минемчә инде укытучы гына түгел, менә билгеле кеше психолог, ул шөгыльләнергә тиеш. Белгечләргә сүз бирик әле, Луция ханым. Шуннан да бүген балаларның әлеге ситуацияга эләкмәүләрен дип әйтик инде, алдан фаразлап буламы, эләкмәсеннәр өчен инdirәк адымнар башкарырга кирәк. Һәм менә беренчел дип әйтик, шушы этапта аны чамалап буламы ничектер? Беләсезме, менә минем 10 ел практика дәвамында быел җәй көне атна сайын 2-3, ким дигәндә 2-3 яшүсмерләр депрессия хәлендә ләктеләр. Бу бик зур проблема минемчә. Әлегә андый хәл күзәтелмәйди. Юк, андый хәл күзәтелмәйди. Бер-икесе бар иде, ләкин алай күп булмый иде. Нәрсә белән бәйле соң бу? Ну, минемчә, менә без әйтеп киттек, беренчедән ул изоляциядә утырганда. Икенчедән менә бу таләпләр күбәюе. Аннарсын беләсезме, психологлар шундый күзәтү дә ясаганнар иде. Тормыш бик авыр, сугышлар чоры булганда психик авыртулар кими. Ә инде тормышыбыз әйбәтләнгән сайын бу авыртулар арта бара. Султан хәзрәт әйткән мисалда да бу ачык күренәдер миңа калса. Ансы да бар. Шуңа күрә монда мәктәптә эшләгән психологлар алар да күрә ала, ләкин алар депрессия белән эшли алмый. Чөнки депрессия ул авырту. Ә менә ничек эшләргә алар белән без бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Біз бүгін балаларның төшенкелеккә бирелү, депрессиялар турында сөйләшәбез. Шунда хәзер яңа уку елы алдыннан актуаль мәсьәлә. Бигрәк тә менә Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы чаңсуга дип әйтик, һәм әгәр дә борчыла башлаганнар икән, димәк, инде монда җирлек бардыр. Менә сез дә әйттегез, балалар күбәйде дип. Ничек хәл итәргә шуннан да? Беләсезме, олы кешеләр, без шундый хата ясыйбыз. Балаларның проблемасын сына без битараф калабыз. Синең яшьтә нинди проблемалар булырга мөмкин, синдә нинди стресс булырга мөмкин дип без баланың хис кичерешләренә, аның халәтенә күз салмыйбыз, игътибар итмибез, менә битараф калабыз. Һәм бала үз-үзен ничек тоярга тиеш. Әгәр дә мин үз әтиемә, әниемә кирәкмимен икән, әгәр дә менә мондый халәттә мине аңламыйлар икән, димәк мин менә бу җәмгыятькә дә кирәксез, файдасыз дип үз-үзен кимсетә башлый һәм ябыла башлый. Бу инде депрессиягә китерергә мөмкин чараларның берсе. Нәрсә эшләргә кирәк, Зухамда? Ниндирәк адымнар кулланырга? Аңлашыла, тышкы факторлар бик күп. Монда бәлки күпмедер дәрәҗәдә гаепләргә дә кирәкмидер кешеләрне дә, чөнки әти-әниләрен дә аңлап була, шулык мәктәпне дә аңлап була, шулык мәктәптәге инде белгечләрен дә аңлап була. Алар күрмәскә мөмкин. Аларның баланың психологик халәтеннән башка да проблемалары һәм мәсьәләләр җитәрлек. Менә ничек чыгу юлларын эзләргә, каян эзләргә аны? Әлбәттә, беренчедән менә әйтеп киттек инде, безнең ата-аналар хәзер гомумән җәмгыятьтә материаль кыйммәтләргә күп игътибар бирелә. Менә хәзерге буын балалар, алар икенче төрле. Алар бик сизгер, алар шуның кадәр эмоциональ яктан менә үзләренә бөтен әйберне шундый авыр итеп кичерәләр. Аларны менә нинди дә булса теге шаяртып әйткән сүзләргә дә алар бик каты үпкәлиләр. Менә шуңа күрә беренче чиратта менә яшүсмерләргә карата бигрәк тә хөрмәт дигән әйбер булса бик әйбәт булыр иде. Аларның мәнфәгатьләрен, аларның теләкләренә колак салып, аларны ишетеп, гомумән аларга карата игътибарлы булсак, менә бу проблемалар кимрәк булыр иде. Чөнки балалар хәзер чынлап та бик авыр чорда яшиләр. Әле без бит яшүсмерлек кризисында онытып җибәрмәскә кирәк, шулай бит. Монда баланың физиологик үзгәрешләрендә исәпкә алырга кирәк. Аның гомумән баш мие дә икенче төрле эшли башлый. Гомумән яшүсмер ул һәрбер чорда, үзегезне искә алсагыз да, һәрбер чорда, менә хәзер генә түгел, яшүсмерлек чоры ул авыр, иң авыр кризисларның берсе. Шуңа күрә менә безнең игътибарыбыз, монда бик олыларның игътибары бик мөһим. Бу инде менә әйтеп киттек, җәмгыять эчендә бик кирәкле бер. Мин бик шатланам менә хәзер игътибарның артуына, гомумән яшүсмерләргә, балаларга карата. Менә мин үзем дә яшүсмерләр, балалар белән күп эшләгәнгә күрә белеп торам, чөнки яшүсмерләр хәзер үзләре дә беләләр, үзләренә психологик ярдәм кирәген. Алар күбрәк әти-әниләрен үзләре алып киләләр. Һәм инде монда проблема
проблема балада гына түгел, ул гомумән система, гаилә системасының проблемасы итеп күрергә кирәк моны. Балага гына бу җаваплылыкны калдырырга кирәк. Шунда шулай, ата-аналар белән, Айгөл, ничек уйлыйсың, бала арасындагы мөнәсәбәт ничегрәк урнашкан? Менә ничек килергә аны, кем ничек сөйләшергә тиеш? Чөнки кайбер әти-әниләр алар балага якын дустына караган кебек түгел, нәкъ менә баласына караган кебек тәрбияли. Мин барысын да беләм, син минем әйткәнне тыңларга тиеш дигән кебек. Менә ничек урталыкны табырга монда? Минемчә, монда алтын урталык булырга тиеш. Минем таныш белешләрем арасында да шундый мисаллар барлыкка килә башлады. Әти-әни таләп итү буенча бала укый, ул укымышлы, ул 17-18 яшендә инде галим кебек, ләкин ул җәмгыятьтә үзен таба алмый. Ул йомыла, әлеге дә баягы шушы психик үзеңне таба алмау авыру дип әйтим мин дәйме. Депрессия барлыкка килә һәм менә бу бик зур проблема, контроль булырга тиеш, ләкин бик басым ясарга ярамый балага. Менә ниндидер, ләкин баланы кем белән аралаша, аның якын тирәс дуслары кем, дуслары нәрсә белән кызыксына, телефонда нәрсә тыңлый, нәрсә укый, әлбәттә әти-әни моны белеп торырга тиеш. Бәлки кыйммәтләр дә үзгәргәндер монда. Хәзер балалар бит әйтәбез гаджетларда дип, шул TikTokның йогынтысы бәлки кумирларның башка төрле булу, шул җырларны алый хәзер иң популяр җырлар, алар шул ук ниндидер тәрбиясезлек, сүгенү сүзләре һәм алар нәкъ менә яшьләрнең, балаларның төп ниндидер кумирларына һәм фаворитларына әйләнде. Син ничек уйлыйсың, нәкъ менә андый йогынты сизеләме һәм бәлки менә шуннан да әле ниндидер негатив эмоцияләр дип әйтик һәм нәкъ менә мондый төшенкелеккә бирелү тумый микән? Йогынты әлбәттә бар инде, моның турында әйтеп киттеләр. Элекке балалар хәзерге балалардан ничек аерылу. Монда инде син нәрсә карыйсың, нәрсә укыйсың, ул әлбәттә баш миенә керә, сеңеп кала. Һәм син менә шул күргән әйбереңне автомат рәвештә аннары инде үзеңнең тормышыңда булдырырга мөмкинсең. Шуңа күрә шул ук әгәр авыр әйберләр күрсәң, начар әйберләр күрсәң, депрессион әйберләр күрсәң, син аны әлбәттә инде просто автомат рәвештә, чисто физически дип әйтәбез инде, аны тормышта да, син аны әлбәттә реаль тормышта моны кабатлыйсың. Шуңа күрә монда инде менә гаилә тәрбиясе генә дә түгел, монда минемчә менә бу укытучыларның, безнең шушы класс җитәкчеләренең, психологларның, әти-әниләрнең бергә булып эшләүе кирәк. Һәм менә мин гел әйтәсем килә гаилә турында, менә ничек депрессияга баланы бирмәскә. Бала бит инде әйтә, мин матур түгел диергә мөмкин. Мин спорт белән шөгыльләнә алмыйм, математиканы укый алмыйм. Монда балага ниндидер бер мәхәббәт кирәк. Әгәр бала депрессиясы турысында алып барсак, улым, кызым, мин сине бик яратам, син безнең өчен иң кадерле, син барсында булдырачаксың. Менә шушындый сөйләшүләр, менә шушындый ярату кирәктер дип уйлыйм. Диннең йогынтысы, Солтан хәзрәт, диннең роле нинди бу очракта? Чөнки әгәр дә ул дини кануннарда үсә икән, андый гаиләләрдә барысында тәртиптә икән, күреп үсә икән, ул бит инде миңа калса депрессияга бирелү мөмкинлеге бик сирәк күренеш булыр иде. Менә монда шулай ук ничек урталыкны һәм уңайлыкларын табырга? Иң хәерле мисал ул мәсьәләдә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам көннәрдән бер көнне бер кеше килә Пәйгамбәрбез янына сорау белән. Карый, Пәйгамбәрбез ат урына 4 аяклап баскан, ике оныгы Хасан һәм Хусейн өстендә утырганнар һәм но дип өстенә ат урында Пәйгамбәрбезне кулланалар. Шаккатып карап басып торганда, бу инде теге уйнагач бераз Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам аның сорауы нинди микән дип сорау бирде. Бу шаккатып, бу синмисең, я Расулулла, син пәйгамбәр буларак балалар белән шулай уйныйсың, алай булырга тиешме? Пәйгамбәрбез сорау бирде, синең балаларың юкмы әллә? Бар ди, минем дә шактый балалар бар, Аллага шөкер. Син алар белән шулай уйнаганың булмадымы? Юк ди, мин һаман җитди, шулай бул, тигеләй бул дип, аларны иретеп торам. Син балаларны югалттың дип Пәйгамбәрбез әйтеп куя. Әти-әни кеше ул әти-әни генә түгел. Алар ярдәм итүче дә булырга тиешләр. Алар дус да булырга тиешләр. Бала шунда утырып, киңәшләшеп, әти-әнидән һаман куркып торса, ул ачылмый күңеле белән. Ул башка кешеләргә ачылачак. Интернеттан да берәр дустын табачак, урамда берәр кешене табачак. Тапмаса, ул эзләүдә булачак. Әмма дә ләкин әти-әни кеше иң беренчедән дус кеше булырга тиешләр. Мәхәббәт белән балаларны тәрбияләргә тиешләр. Мәсәлән, бу гына укыдым, Пәйгамбәрбез йортында 7 ел дәверендә анарда бер бала, сабый, фитри, ятим бала яшәде.
ул тәртипсез дә булган, төрле теге каршыда сөйләгән булган. Әмма дә ләкин хадистә әйтә, пәйгамбәребез 7 ел арасында бер дә усал караш да булмаган миңа таба, һәм икенчедән дә хәтта уф да дип әйтеп куймады. Мин дә теге шук булсам да, каршы сөйләсәм дә һаман куркадырым, пәйгамбәребезнең мәхәббәте югалмасын миңа карата. Шунардан куркадырым. Иң куркыныч нәрсә шул иде. Мин шул хәтле аны яратадырым һәм ярату сәбәбендә мин тырышадырым тәртипле, тәрбияле һәм үземне теге дөрес тотарга дип әйтәдер. Куркудан түгел. Ул теге ике тәрбияче бар бит инде. Кнут пряник дип әйтәләр. Кайыштан куркып яшәгән бала, ул бары вакыт узгач, аннан бары кирешә, үзенчә эшли. Димәк, шикләрне дә белергә кирәктер, һәм чаманы онытмаска чамахыйсын. Ләкин монда без инде проблеманы глобаль дип алабыз икән, дилә, чыгуйларда булырга тиештер бит инде. Менә ничек эзләргә, каян эзләргә, кем шөгыльләнергә тиеш моның белән? Мин менә хәзрәтнең сүзләрен куәтләп шуны әйтәсе килә. Без бик катлаулы теге фани дөньяда гомер кичерәбез һәм без адашмасын өчен Аллаһ Тәгалә безне кайгыртып безгә Коръәнне иңдерде. Коръәндә 94-нче сүрәнең 7-нче аятында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бер эшне төгәлләдеңме, икенчесен башлады. Без бер эшне төгәлләбез дә уф ардым әле мин, ял итим әле мин дип без кул кушырып ятабыз. Кул кушырганда кеше янына шайтан килә дә васваса кылып сине депрессиягә алып кирип китә. Без балаларны да менә хәдис буенча өйрәтергә тиеш, вакытны кадерен белергә һәм яшьлекнең кадерен белергә. Аларның нәрсә белән мәшгуль икәнен без гел контрольдә тотырга тиеш. Менә хәзер син язгына спорт белән шөгыльләндеңме? Әйдә генә рәсем ясап ал. Рәсем ясап алдың, әйдә һавага чыгып керәбез, ял итеп керәбез. Менә без гел баланы менә шулай җитәкләп алып барырга тиеш. Аның бәлиглык чорына кадәр без аны алып барырга тиеш. Монда әтиянең роле бик зур. Ләкин шамасында белергә кирәктер. Монда артык һәрвакыт контрольдә тоту дигән әйбер һәм тикшереп тору. Бәлки бүген чыннан да шулайдыр ул, чөнки балаларны барыбер өреп кенә, тузаннарын сөртеп кенә торалар. Менә бу да китерә аламы әлеге хәлләргә? Менә әлбәттә без балаларга дус булырга тиеш. Мин моның белән бик килешәм. Аннан соң менә ләкин шундан унытмаска кирәк. Бала белән дус булабыз икән, без аның дәрәҗәсенә төшергә мөмкинбез. Монда безнең ата-аналык дәрәҗәбезне унытмаска кирәк. Чөнки без зур кешеләр, без олы кешеләр. Бу бит әле ата-ана, мин шуны беләм, моны беләм, һәм миндә бөтен власть көч миндә дигән сүз түгел. Бу әле җаваплылык беренче чиратта. Шулай бит. Менә бу ата-ана белән бала арасындагы менә бу мөнәсәбәт, ул ничектер менә бик эмоциональ яктан якын булырга тиеш. Бала үзенең төрле борчулары, проблемалары булганда ата-анасына килергә тиеш. Менә бала өчен хәзрәт әйтеп китте, бала өчен бик куркыныч әйбер ул ата-ананың мәхәббәтен югалту. Менә бала гомере буена кичкенәдән шуның белән яши. Ул ата-ананың һәрбер нинә кыяфәтенә карап, интонациясенә бик сизгер була. Менә шуңа күрә монда гиперопекада булырга тиеш түгел. Ләкин без менә бит инде яшүсмерлек чорына килгәндә баланы әкренләп олы юлга әзерләргә тиеш. Ул бит инде балыклык чорына китеп чыгып китә. Алмаз, менә практик яктан да бер киңәш бирәсем килә яшүсмерләргә. Без бит инде гаиләне генә карыйбыз. Хәзерге вакытта яшүсмерләр менә әйтеп киттеләр, депрессия ул авырту дип. Күп бала ул авыртуны күрсәтергә тырышмый. Мин авыру түгел дип йөри. Монда бер киңәш әйтәсем килә. Безнең хөкүмәт ягыннан да горячий линиялар дигән әйбер бар. Менә шушы психология яктан ул аноним. Һәрбер бала әлбәттә инде теләсә, шалтыратып менә шундагы психологлар белән үзенең проблемасын сөйли ала. Аңа дөрес киңәшләр бирергә мөмкин. Бу хәзерге вакытта менә статистикага караганда 60% балага булышу китерә дип хәзер элемтәләр бар. Ул аноним. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә яңа буын белән әтиәниләр арасындагы мөнәсәбәтне булдыруда нәрсә тәэмин булып тора? Минемчә, монда без инде депрессия турында озак сөйләштек, шулай бит. Аның сәбәпләрен дә әйттек. Мин бөтен кунаклар белән дә килешәм, ләкин менә шуны кыстырып китәсем килә. Тагын бер сәбәбен нәселдән килүче сәбәпләр дә бар. Аны кире какмаска кирәк. Шуңа күрә ата-аналар күзәтеп торырга тиешләр. Менә баланың хәл-халәтен, хис-кечләрен күзәтеп торып, һәм балада әгәр дә менә мондый үзгәрешләр күрәләр икән, әлбәттә психологларга, психиатрларга, хәтта психиатрларга барырга кирәк. Чөнки менә специалистлар гына, табиблар гына булыша аламында. Әлбәттә инде профилактик чаралар да бар. Монысын да әйтеп китәргә кирәк. Ул инде беренче чиратта баланың йоклау, ашау режимнары, көндәлек режимны әгәр дә без саклап калабыз икән, балага бу инде күпме бер
көч биреп тора. Иң беренче чиратта гаиләдә уңай мөхит булдырырга кирәктер. Әгәр дә без балаларның тормышы белән кызыксынып, алар белән аралашып яшәсәк, мондый проблемалар да кимрәк булыр иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.